Хәерле кич, достар. Алкыштар. Бына яңара гашыктар көне үтеп китте. Минең яратканым белән бергә булуыбызга 1 ел булып китте. Юк, бу минең әйтем турында үт. Мин уга Шарик дип исем куштым. Ярты ел үткәч бабаем килде лә караңгы әйтеп куйды. Рәмил, бу Шарик түгел, бу Шәүрә дип. Хәзер ел һайын эттәр үрсетәбез. Минең авылдагы күршем Миләүшә кеүек. Ул да эттәр үрсетә. Достар, ысында әйткәндә, минең яратканым менән бергә булуыбызга 1 ел булды. Анһысын һәм рәхмәт. Һәм гадәттә егеттәр беренче булып мин һине яратам дип әйтәләр. Әмма ләкин минең кызым кыю булып сыкты. Беренче булып мин һине яратам дине. Ә мин уга чинимдә кайтып киттем. Шунда уйланып куйдым. Мин был кызы тоттыммы әллә, ул мине дип. Иң әлбиттә бына мөхәббәт ул кешене үзгәртә. Үземдән беләм, чөнки беренчедән менә һин усып йөри башлайһың. Һиңә рәхәт, һин куанаң, бер нимәне лә күрмәң, һин елмаеп йөрисең. Әмма ләкин конфетлы букетлы йөрү бетә, всё. Бетте. Икенчедән һин гомереңдә яратмаган бесәйләрне ярата башлайың. Ясын, яратудан башка кызыңа иркәләнәң килһә, янына киләң дә мяу дип йөрисең. Өченчедән, машинаңда һинең музыкаль плейлист үзгәрә. Анда Миңлегулов, Асадуллин, Баймырзин шул. Дүртенче, һин уларга кушылып йырлай башлайһың. Ысынлап та мин менә шаярту уйлап сыгарһам, беренче булып йөргән кызыма һөйләйм. Ул беренче вакыттарда гел көлә торгайны. 1 ел үткәч әйтеп куйды, Рәмил, исендә һинең теге шаяртуларың кызык түгел ине дип. Мин һинең кәефеңде кырһам килмәй дип. Шуңа күрә беренче стендапты карамагыз да. Дип уга шул шаяртуды һөйләгәйне, ул миңа әйтә, Рәмил, бәлки һин стендап иҗатын тамамлар һәм бүтән профессиялар күп бит дип. Әлбиттә, зур узак мөнәсәбәтләрдән һуң, һәрбер мөнәсәбәтләрдән һуң кызның әсәһе менән танышам. Һәм ярты ел үткәч мине лә сәясергә сакырдылар. Әйтеп киткәндәй, минең кызымның әсәһе полициялә эшләй. Һәм мин уның менән таныштым. 15 сутка буе обезьянникта таныштым.